Соңғы вакытта татар матбугатында татар театры һәм татар драматургиясе турында кызыклы һәм бәхәсле фикерләр еш очрый. Бу аңлашыла да, чөнки бүгенге көндә татар сәнгате турында сөйләп барганда театр нәкъ алдынгы урында булып, татар сәнгатен әйдәп баручы төрләрнең берсе. Бу аңлашыла, ник дигәндә нәкъ театр ул татар халкының яшәешен, аның гаҗәеп матур телен яклаучы һәм саклаучы урын буларак һәркемгә якын. Һәм иң кыен вакытларда да татар театры үзенең тамашачысын югалтмады. Соңгы вакытта барган бәхәсләр нигездә ике мәсьәлә тирәсендә куера. Аның берсе татар театрларының бүгенге торышы һәм киләчәге белән бәйле булып, ул нигездә репертуарга кайтып кала. Чынлап та татар театрларында классик әсәрләр белән бергә бүгенге көн авторларының әсәрләре дә куелу һәм шул вакытта башка милләт вәкилләренең драматургик материалына мөрәҗәгать итү табигый хәл. Шуңай белән мисал өчен соңгы вакытларда Масур Гилажев булсын әңгәмәсендә мондыйрак бәхәс күтәрелде. Татар театры бүгенге авторлардан читләшә. Алар төрле проза әсәрләренә нигезләнеп, үзләре инсценировка язу һәм шуны сәхнәгә күрсәтү белән мавыга дип фикер яңгырады. Бер караганда моның нигезе бар да кебек. Чөнки чынлап та соңгы вакытта нәкъ татар прозасының яхшы әсәрләре сәхнәгә күчерелде. Ул шул ук Фатих Хөсни, Йөзек кашын алабызны, Зәки Зәйнуллинның Арбалы хатыннары, яисә менә соңгы вакытта гына Гаяз Исхакыйның проза әсәрләре дә сәхнәгә менгәнлеген күрәбез. Бу исемлекне тагын дәвам итәргә мөмкин Мәхмүд Галәү һәм башкалар. Икенче яктан, мин театрларның әлеге сәхнәдә проза әсәрләренә мөрәҗәгать итүе аклана дип саныйм. Бу бердән әлеге иң яхшы һәм халыкны яшәү рәвешен, аның укучыга тәэсир иткән иң яхшы әсәрләрне сәхнә теленә күчереп, укучыга җиткерү. Димәк, алар күңеленә дә шушы яхшылык, матурлык орлыгын салу дигән сүз. Икенче яктан, бу кайчандыр язылып, классика дәрәҗәсендә калган әсәрләргә икенче тормыш бирү. Бу димәк классиканы яңадан кайтару һәм аны бүгендә заманча яңгырашын укучыга, тамашачыга җиткерү дигән сүз. Инде драматургия безгә килгәндә, бу чакта минемчә драматургларга театрлардан гаеп эзләү яисә режиссерларны аларны аңламавы турында сүз алып барганчы, менә үз хәлләренә драматургия безнең торышына ачык һәм аяк күз белән карарга кирәк. Таныйк әйдәгез барыбызда татар драматургиясе торгынлык хәлендә. Шул бүгенге драматургларның менә режиссерларыбыз безнең әсәрләргә мөрәҗәгать итмәр дигән вакытта да кайсы авторның сәхнәгә куелырга тиеш булган нинди пьесасы өстәлендә ята. Яисә бу журналда басылып чыгып укучыга җиткерелгән. Менә бу сәхнәгә куелырга тиеш дигән әсәрне, драматургик материалны, мин белмим. Әгәр дә бар икән андый әсәрләр, рәхим итеп тәкъдим итегез. Һич югы җәмәгатьчелек без утырда фикер алышыйк. Ул вакытта инде чынлап та режиссерлар алдына менә бу әсәр бит сәхнәгә соралып тора, нигә куймыйсыз аны дип таләпне куя алган булыр иде. Мәсәләнең әлеге театрга, драматургиягә кагылышлы сорауларның тагын берсе ул чит ил авторларына яисә башка халык әдәбияты әсәрләренең сәхнәгә менү белән бәйле. Монда да минемчә мәсьәлә шактый ачык дип саныйм. Татар театры үзенең беренче адымнарында ук, ягъни 20-нче йөз башында ук үзебезнең авторлар белән бергә төрек авторларына, рус драматургиясенең Островский, Гоголь кебек
көп ул вакытта о киң танылу алган шәхесләрнең пьесаларына мөрәҗәгать иткәнлеген яхшы беләбез. Ягъни ул да безнең традиция булырга килә. Инде бүгенге көндә театрларда әлеге мөнәсәбәт, ягъни үзебезнең драматургияның классикасы, бүгенге көн авторлары һәм чит әдәбият вәкилләренең әсәрләренең куелышы да шаманы гына дөрес сакларга кирәк. Аның нигезен барыбер классика тәэмин итә. Шул вакытта бүгенге көн авторларда билгеле бер күләмдә әйтеп 20-30% дип әйтимме, урын алырга тиеш дип саныйм мин. Моңа инде кушылып китә чит ил авторлары. Алар арасында мин рус әдәбияты, рус драматургиясе үрнәкләрен генә түгел, бигрәк тә беренче чиратта төрки халыкларының әсәрләрен сәхнәгә менүен күрергә телим. Ул Төркия булсын, Казакстан, Кыргызстан, Таҗикстан кебек, шулай ук менә Урта Азиядә яшәүче, гомумән бу очракта мин мөселман дөньясы белән бәйле һәм аларның яшәү рәвеше безгә күпкә якын булганлыктан, аларның сәхнәгә менүен хуплар идем. Ләкин кабатлап әйтәм, монда инде билгеле бер чагыштырма сон тигез сакланырга тиеш. Инде аларга мөрәҗәгать итүнең сәбәбенә килгән вакытта мин уйлыйм, ул шулай ук һәркемгә аңлашыла дип уйлыйм. Бер яктан бу башка халыкларның яшәү рәвешен, аларның әхлакый һәм матди кыйммәтләре чагылган әсәрләрне сәхнәгә менү, ул үзе кызыклы булса тамашачы өчен. Икенче яктан алардагы тәҗрибәне өйрәнү, ул һәрвакыт татар театрын байытуга, алар белән чагыштырып, ниндидер бер яңа адымнар ясарга җирлек булып тора.